Авыл тавышы. Ул безне гомеребез буе озатып килә. Дөрес, фәкать авылда гомер итүчеләр генә аны көн саен ишетә. Бәлки, тыңларга вакыт та таба алмыйдыр. Бүген без авыл тормышына аның моңын, халкының хезмәтен, мәхәббәтен кушып, яңа җыр язарбыз. Билгеле, күңелдә. Без күп вакыт төрле юллар алдында басып калабыз. Аның иң дөресен сайлау кешенең акылы үҗәтлегеннән торадыр. Күп вакыт халкыбызга табигать ярдәмгә килә. Хәзер без Мариэль Республикасы, Марки районы искиткеч гүзәл табигать кычагында урнашкан Кымыгыржа авылында. Бу авылның 300 елга якын тарихы бар икән. Кыскасы, бу хакта аның үз халкы сөйләсә, дөресрәк булыр. Авылыбыз бүгенге көндә безнең Тачудраял дип атала. Татарлар без аны үзебез Кымыгыржа авылы дип йөрибез. Авылыбызның тарихы 1760 еллардан башлана. Беренче булып авылыбызда марилар төпләнеп яшәгән. Элеккеге риваят легенда борынгы халык сөйләүләреннән чыгып беләбез инде без аны. Урман эчендә урнашкан бу авыл. Аларны гел кыйырсытканнар. Марилар алар электән яш халык исәпләнәләр инде. Шуңа күрә алар ярдәм сорап Этне ягына юнәлгәннәр. Этне базарына барып, татарлар белән танышканнар һәм үзләре ягына яшәргә чакырганнар. Һәм Казан губерниясе, Казан иязе Кымыргужа авылыннан 5 гаилә килергә теләк белдергәннәр. Һәм безнең авылга шушында килеп төпләнгәннәр. Шулай ук Сәрдә авылыннан бер гаилә кушылган. Менә шулай итеп авылда тормыш башланган. Килүчеләр арасында Журавлев бик кенә исемлесе, белем ягыннан югарырак булгандыр инде дәрәҗәсе. Ул барган Сарибакакшайс шәһәренә, ул вакытта бу авыл урны Сарибакакшайс иязенә кергән. Һәм шунда авылның исемен «Свободные ключи» дип яздырып кайта. Ул вакытта авылның исеме «Свободные ключи». Бу була 1760-62 еллар. Аннан соң инде 1800 елга кадәр әле Кымыргужа авылыннан тагын килүче гаиләләр була, 5-6 гаилә. Шулай ук Муллайлы авылыннан 2 гаилә килеп төпләнәләр. Шулай авыл әкренләп үрши. Элек-электән халык монда нәрсә белән шөгыльләнде? Менә алар килеп төпләнгәч, янгын булган урын була, урман янган урын. Чистарталар, иген игәр өчен үзләренә урын әзерлиләр. Күпчелек шөгыл, әлбәттә инде игенчелек була. Ә менә балта осталары бит инде без Мари ягыннан балта осталары күп дибез. Әлбәттә. Ул чорда төп корал балта була инде. Йортларны да балта белән генә төзиләр. Төп хезмәт коралы балта. Бүгенге көндә нәрсәләр шөгыльләнә халык? Бүгенге көндә авылыбыз инде менә әзенә тарихка тагы әйтеп китсәм, 1800 елдан елга кадәр авылда мулла да булмый. Авыл кичкенә бит инде әкренләп үсә, үсә һәм 1800 елның урталарында авылга указлы Исмагилов Галләм дигән мулла килә. Һәм менә ул килгәч инде әлбәттә тормыш тагын да җанланып китә. Ул балаларны укыта башлый, бигрәк тә ир егетләрне укырга, язарга өйрәтә, кызларны укырга гына. Мәчет төзелә мулла килгәннән соң. Авыл халкы әлбәттә бик шат куанып каршы ала. Читтән килгән муллага җир бирмиләр, шулай да авыл халкы ярдәменнән ташламый. Хезмәт хакын үз хисабыннан түләп, берләшеп, бердәмләшеп эшлиләр. Бүген Мариэль Республикасы Марки районы Кымыгыржа авылында 120 хуҗалык. Аның тарихы башка авыллардагы кебек үк ил үзгәрешләре белән бергә яши. Сугышка кадәрге чорларда хуҗалыклар күп була. 31 елда колхоз оеша. Бер ел эчендә 90 хуҗалык колхозга керә. Башта алга китеш уңыш та яхшы, тик авылларны берләштерү сәясәте башлана. 1958 елда Шинша колхозы белән кушалар һәм Ленин исемен йөртүче зур хуҗалык төзелә. 1998 елда тагын үзгәртеп кору заманасы җитә. Яңадан Кымыгыржа авылы аерылып чыга.
Авыл менә бүген нәрсә белән яши? Бүгенге көндә авылыбызда кеше күбрәк үз кеше, үз хуҗалыклары белән хайван асырый, сыерлар тота. Шәхси эшмәкәр килеп сөтләребезне алып китә. Хайван асырый инде ит сата, шундый. Буралар ясыйлар. Шәхси эшмәкәрләр менә үз эшләре белән монда пиларамнар ашып, агач эшкәртүше белән шөгыльләнүче ике егет бар. Авыл урамнарында кеше сирәк. Алда әйтелгән үз эшләрен булдырган татар егетләрен без кырыйдан гына күзәттек. Аралашырга вакытлары юк. Кызу эш вакыты шул. Татар халкы гомер-гомергә оста һөнәрле булган. Билгеле инде һәрбер тапшыруыбызда без менә төрле төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең һөнәрләрен яктыртырга яратабыз. Хәзер без ас куймаш яшәкбез. Бер караганда ул мин эшли алырлык эш икән. Аннан соң инде без аны кадакта шулай салып куябыз. Кирип итмәгән. Әйләндереп салабыз инде. Әйләндереп салабыз. Булары бөтенесе кирип иткән мәлле мин кадаганнары. Ие. Булдыра аламмысың? Булдырасыз, үрәт кабасыз. Нашла. Шуннан соң. Булар үстен кагабыз инде. Менә шулай айырып-айырып такталар куябыз. Бу такталар ничек кирәк? Ә менә без хәзер такта сала торган, менә бу кулланмасын, сез шулай үзегез ясадыгыз. Үзебез ясадык, ие. Шуннан солдырабыз. Әммә бусы инде авырырак. Бусы ират эшли торган эш. Кул эшен яратабыз инде. Бу егетләр бура да буры, йортлар да сала, кыскасы, агач эшендә алар осталар. Без Мариэль Республикасының Кымыгыржа авылында. Кышкырт асрау татар халкының борынгыдан килгән гадәте дисәк дөрес булыр. Менә бу авылда үрдәк фермасы да бар икән. Ә хуҗасы яп-яш егет булуы безне тагын да гаҗәпләндерде. Мин үзем белем буенча витраж, ветеранны бетердем. Шул уку бетергәч тә, укыган вакытта да практиканы шул фабрикада уздым инде. Бик кызыксындыра иде, шуннан соң уку бетергәч шундый мөмкинлек эзләдем, менә ничек кошкортлар белән эшләп була, үстереп була инде, менә теге эзләп, менә күпләп үстерәсе килде инде. Ничәнче елдан башладыгыз? Эшемне мин бу эшемне 2016 елдан башладым. Башта 2000 дан башлаган идем, хәзер уже 7000 тирәсе пагаловина баш исәп менә инде. Менә ничек үрдәк? Үрдәк нәрсә белән үзләү? Үрдәк үзенә күрә беренчедән тиз өлгерә, тиз үсә. Аның үзенчәлеге ул пекинский үрдәккә караганда майсыз. Аны майы бик әз генә. Ите тәйдем йомшак, шуның белән халык яратып ала. Әйтәле менә нишә кешегә син эш бирдең шушы үрдәк кермәсендә? Әлеге моментта 4 эшем бар. Ә менә әлеге кара псы каравылда тора икән. Эш урынын күрсәтеп бик горур тота үзен. Гаҗәп инде. Чишмәләр су тормыш чыганагы дибез. Менә әлеге авыл урамнарыннан узганда менә шушындый үзгә кыяларга күз төшә. Билгеле инде менә мансы бигрәк тә һәрхәлдә мондый кыяны минем әле күргәнем юк. Шиләге дә бик үзгә, күрәсезме, шундый теге тимердән ныклап ясалган авыр. Менә ничек су алырга шушындый авыр шиләктә. Гаҗәп инде бу. Аха. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Чиләк кияндәләр белән бала вакыттан су ташып үстек. Тик бит замана җилләре безгә дә кагыла. Авылда яшәсәк тә тормыш алга бара. Шуңа күрә хәзер һәр йортка су кергән. Һәр кешенең ишек алдысында кыялар. Ә шулай да менә әле җирле хакимият ярдәме белән, авыл халкы ярдәме белән урамдагы кыялар да саклана. Алардан башка булмый. Без аларны сакларга тиеш. Менә хәзер бу чишмә суы белән тәмләп чәй эчәргә була. Табигать үзгәрешләрен абайлап бетереп булмый. Әле генә кояш кыздыра, шаулап җил чыга да яңгыр коя башлый. Безнең очракта да нәкъ менә шулай булды. Бу мизгел үзенә бер рәхәтлек бирә. Урам
Монда куйып яңгыр ява, жылы жәйге яңгыр. Ә без ипләп кенә милли ризык пешерергә алынабыз. Милли ризык дигәндә безнең авылда бик яратып эремчек пәремәсен пешерәләр. Ул бик тиз генә хәзерләнә, шуңа күрә сезгә шуны хәзерләп күрсәтәм. Моның өчен безгә эремчек алырга кирәк. Аннан соң эремчеккә кушырыр өчен 1 стакан песок алырга кирәк. Аннан эремчеккә шуны кушар өчен 3 күкәй алабыз. Шуларны барсын бергә болгатабыз. Аннан соң камырын әзерлибез. Камырына маргарин алабыз. Сыер майы булса да ярый. Мин маргарин алдым. Маргаринны эретмибез. Шул йомшаткан килешкенә салабыз да, шул маргарин өстенә әз генә тоз салып, 2 стакан ун белән басабыз. Калган камырын шулай җыеп. Ие, әз генә камыр калдырабыз да, шуны өстенә шулай салабыз. Менә, шушыны инде хәзер 20 минутка пишкә тыгабыз. Ул 20 минуттан хәзер була. Милли ризыгыбыз инде әзер. Әбитәле Мәүлиха апа бик оста иттереп шәлләр бәйле икән. Мәүлиха апа, менә бу инде сезнең балачактан килгән һөнәрме? Балачактан инде 1-нче класска кергәндә инде без шәл бәйли башладык. Ул авылның тагын бер үзенчәлеге менә теге хатын-кызларның һөнәре инде авылда, әйме? 91-ләр, 92-ләр акча яклары бик авыр булды бит инде. Әйе. Шул вакытларда безнең кымгырча халкына бик зур булышлык булды ул эшләр. Кыш көннәрендә менә хатын-кызлар җыенына алып инде бергә сөйләшеп шәл бәйлибез. Җырлашабыз да. Нинди җырлар сезнең хатыннар инде күбрәк авыл хәленә кереп китә инде. Нинди җырлар җырладыгыз? Бу вакытта безнең вакытта бик матур җырлары инде үзе безгә. Бу урында без сүзне Кабат Камыгырҗа авылында иҗат итүче мирас халык ансамбленә бирергә булдык. Ансамблебыз 2016 елның ноябрь айында ыйышты. Авылны битермәскә ыйыштырдык инде шушы ансамбльне. Яшьләр юк, олапаларыбызга рәхмәтебезне белдерәбез. Алар безгә булышалар. Алар белән бик күп авылларга барып концертлар куеп җирдек. Ишкарылага барып, хәзинәдә катнашып, беренче урын алдык һәм безгә чакыру кагазы Кырымга бирделәр. Казанга этномериядага барып, икенче урын алып кайттык. Ә менә былтыр үзебезнең Марки районында Пилыдышта катнашып, икенче урын алдык. Үзебезнең апаларыбыздан сорап, нинди җырлар булган, элек ниндиләрне җырлаганнар, барысында шулардан сорап, шулар белән бергә өйрәнеп күрсәтәбез. Үзе бер күңелле инде, әбиләребезне шушында җыеп, бергәләп матур иттереп репетиция ясыйбыз, җырлыйбыз, уйныйбыз, көләбез дигәндәй, алар шушында төшеп, куанышып, шатланып менеп китәләр. Авылны бик яратабыз, чөнки мин монда туып үстем, шушында ук кияүгә чыктым, шушында ук эшлим. Минем янымда тормыш иптәшем Динарт, минем улым Айнур. Айнур безнең быел 9-нче классны бетерә. Әле күптән түгел генә гармонда үз теләге белән, үз сәләте белән өйрәнде. Мин беренче өйрәнгән шул авыл көен сезгә уйнап күрсәтәм менә. Мин әти дә кино механик булып гомер буе эшләде. Әнибез дә бик матур җырлыйбызден. Хәзер инде олайып китте. Хәзер җырламый башлады. Шуңа күрә инде клуб электән тартты мин. Апайда шинше клубында директор булып эшли безнең бөтен гаиләбез. Тушы мәдәният ятында ие. Тормыш иптәшен әйтеп киткәнче инде бөтенебез дә мәдәният йортында икебез эшлибез инде без. Майларда безнең бик сәләтле олысы менә безнең гармонда уйный. Кешесе бик матур биюче. Беренчедән әти иретте инде мине уйнарга шул якта уйный белә иде ул шуның белән. Аннан Дани Сабыйга җирдә менә баянчыга, ул баянчысына. Шулай итеп
иранып килдем инде. Хәмидуллиннар авылның мәдәният ушагын сүндермише, яшәтүче, дәрт өстәүче гаилә. Ихластан авылларын яраталар алар. Авыл әле яшәр дип өметләнәм инде. Шуннан бәрәбер инде картая башлаган кешеләр кире кайтырлар авылга. Шулай итеп авыл яшәр инде. Авыл һәр кешен үз авылы үзенә бик якындыр инде. Безнең дә шулай ук. Бик якын үзебезгә. Безнең яшьләр дә бик тәртипле безне алда, күз тимәсен дип әйтәм. Бик матур анды монда чагайып нитеп җырмыйлар. Бик клубка да һаман төшәләр, концертлар куйганда һаман яшьләр белән дә, җигитләр белән дә концерт куябыз 8 мартларга. Шулай белән безнең гөрләп торган әбил апаларыбыз, ул апаларыбыз, аларга бик зур рәхмәт. Алар чакырган саен киләләр. Мәүлих апа, менә бит инде һәрбер авылда ниндидер кызыклы риваятлар яши. Менә элек әбиләрегездән калган, сөйләнгән бер шундый кызыклы риваятны җиткерегез әле безгә. Кызыклы дип нәрсәне әйтим икән, безнең авылда элек менә пожарлар булган. Шуннан соң олы кешеләр моннан чыгып әйткәннәр. Бездә изге кешеләр яши, безнең авыл башка хәүф-хәтерләр булмас сезнең авылыгызда. Бары шул жаңгын булыр дигәннәр. Дөрестән дә безнең авылда булып торгалады жаңгыннар. Безнең авылда халык бик тырыш, бердәм яши. Элегелектән безнең югары баштан марилар яшиләр. Без шулар белән бик тату, бик бергә яшибез. Әйе, авылның үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Аның өлкән буыны кайчандыр гөрләп торган мәктәбе хакында да сөйләде. Яшерен батырын түгел. Бүген укучылар укытучылары белән бергә башка авылга барып белем ала, укыта. Ә бит авыл мәктәбе аның тарихында зур урын алып торган. Революцияга кадәр үк 1906-7 елларда бездә мәктәп ачыла. Мәктәп анда укыта башлыйлар. Монда инде Галлям мулла картаеп үлгәнлектән аның ишен улы Газиз дәвам итә бу эшне. Революция җилләре әлбәттә инде авылларга да кагыла. Һәм 1920-21 елларда инде бездә совет мәктәбе эшли башлый. 1934 елда колхоз үз кеше белән дип әйтергә мөмкин 7 еллык мәктәп төзи. Ул мәктәп 7 еллык булып 1974 елга кадәр эшләп килә. Тик балалар саны азаю сәбәпле һәм икенче сәбәп итеп күрсәтәләр мәктәптә татар телендә укытылуны, әти-әниләр русча укытуны әзерәк яклап, балаларны Шинша мәктәбенә бирә башлыйлар. Һәм шулай итеп укытучылары белән, балалары белән мәктәп калган балалар инде Шинчага кушылалар. Һәм менә бүгенге көнгәчә без Шинша мәктәбенә йөреп укыйбыз. Ә мондагы мәктәп? Мәктәпне сүтәләр, шул ук Шинчага интернат итеп сөйләр алып барып бинасын. Урны бар, мәктәпнең кыйысы бар бүгенге көндә. Менә шушы мәктәпне яшәтүгә 1920 елдан алып 70-нче елларга кадәр күп хезмәт куйган без Галлама Фәрит абый турында да әйтеп китәргә тиеш. 20-нче елда ул армия хезмәтеннән кайтканнан соң башта Яшкаралада министерствода инспектор булып эшли, һәм аннан туган мәктәбенә кайтып, туган авылына кайтып укытучылык итә башлый. Мәктәпнең директоры булып тора бик күп еллар дәвамында. Һәм бу мәктәпнең яшәүенә үзеннән бик зур өлеш керткән шәхес. Ни кызганыч, мәктәп үткәннәрдә калган, тик авылның өмете өзелми. Еллар уза, аларга сөенечле вакыйгалар да өстәлә. Аллага шөкер, 2015 елда авылыбызга газ керде. Газ ягабыз. Хөкүмәтебезгә моның өчен әлбәттә зур рәхмәт. 98 елда яңа мәчет төзелгән вакытта безнең республикабыз җитәкчесе Кислицын килә, ул вакыттагы президентыбыз һәм безнең кычрак юлларыбызны күреп китә, авыл һәм вәгъдә биреп китә, асфальт юл һәм 99 елда менә салынган юл. Юлыбыз да бар, Аллага шөкер. Авыл катнаш марилар да бар, татарлар да тату яшибез. Без марыша сөйләшәбез, алар татарча сөйләшәләр. Шулай тату яшибез. Тик инде авыл катнаш түгел, әнә кергән як марилар. Монда инде без татарлар.
Һәр авылның үз йөзе, билгеле инде менә шушындый борынгы биналар аны бизәп тора дисәк дөрес булар. Хәзер без 100 елдан артык тарихы булган бинада, ул кашандыр балалар йорты булган, бүгенге көндә авыл үзәгендә урнашкан һәм мәдәният йорты булып тора. Беләсезме? Аның бит үз сере бар. Әгәр дә төрле ырым-шырымнарга шансак, монда ниндидер төрле тавышлар ишетелә ди. Бигрәк тә төнлә. Бәлки ул шундый борынгы бина булган өчендер. Ничек кенә булмасын, бу бина авылны бизәп тора һәм ул мәдәният үзәге. Мәдәният йортының тагын бер истәлекле урыны хакында әйтмешем мөмкин түгел. Менә ул. Монда инде армия сафларына китүче һәр егет үзеннән үзенең исемен язып калдыра икән. Бу шулай ук бер гореф-гадәт. Без бу чарага бәйле гадәт хакында Мәүлиха апа йортында да ишеткән идек. Ул Кымыгыржа авылының иң күп һәм дәрвиялап сөйли торган әбисе булып чыкты. Мәүлиха апа, менә тагы шундый бер кызыклы әйбер ишеттем сезнең авылыгызда. Хәрби хезмәткә озатканда ир-егетләрне ничектер башка чарак озатканнар икән. Менә шул хакта сөйләп китегез әле. Әйе, шул менә без кичерәк вакытта 7 яшьләрендә менә минем олы абыем армияга китте. Ат белән озаталар иде. Безнең авылда Муркегә кадәр, Мурке безнең район. Ул 25 километр тора, 25 километрга ат белән сата бара җигетләр. Кызлар авыл башына кадәр озата менәләр ие. Бик күңелле буладыр инде ул солдатка китәсе җигетне шәйгә чакырадыр ие. Аларын авылда туганнары гына түгел, һәр бер кеше шәйгә чакырадыр ие. Ипи каптыралар ие. Нишек була ул ипи? Кайшы. Менә аерым бер түгәрәк ипи пешерәләр ие. Шуның 3 мәртәбә каптырып, каптыралар ие. Ни өчен? Ни өчен исән сау әйләнеп кайтсын өчен. Ул солдат әйләнеп кайтканча шул ипине очырмады бетәбез инде, очырмаза саклыйлар ие. Бер нишә әтмиләр ие. Менә шундый гадәтләр ие, элек җылалар ие. Билгеле бу әлеге якларда сакланып калган мирасның бер өлеше генә. Гади бер татар авылында узган бер көнебез аның халкы белән аралашу, сөенечләрен, моң зарларын кабул итү безгә калса бик мөһим. Табигать безгә көч, куәт бирә дибез. Ә менә Кымыгыржа авылы халкы шушы табигать кочагында гомер итә. Хәзер без чишмәләрдән хасыл булган бу авыл халкы телендәге бия янында, ягъни буа янында. Монда халкыбыз үзенең яраткан милли бәйрәмен Сабан туйларын уздыра икән. Гомумән, табигатькә якыная. Ә бит табигать чынлап та безгә көч, куәт бирә. Ә халкым аны кабул итеп ала. Һәр мизгелен татып яши белә. Рәхмәт сиңа халкым.